İsәнмесез, саумысыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин җырчы Иркә. Сез ТМТV телеканалында музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. 5 октябрь укытучылар көне. Без бүген шушы датага тукталырбыз. Хөрмәтле мөгаллимнәрне котларбыз. Рәхмәт сүзләре җиткерербез. Җырчыларның укытучыларын искә алырбыз. Бәйрәм чыгарылышын башлап җибәрик. Bu atnaның яңалыгы белән танышыйк. Хит парадка Зөлфәт Динуров белән Альбина Кармышева килеп кушылды. Әлеге үзенчәлекле туып нинди җыр башкара икән? Игътибар, экраннарга 15-нче Зөлфәт Динуров, Альбина Кармышева. Туйып тормыштан юлга чыктым, йортым ташлап. Кире кайтам юксынып хаман, меңдә бергә кабат башлап. Кире кайтам юксынып хаман, меңдә бергә кабат башлап. Мине көтә минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мине көтә минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мин мең тапкыр ташлап йортымны, читкә киткән бер юлаучы. Тик мең кат кире борылсам, кайтыр урының булсачы. Тик мең кат кире борылсам, кайтыр урының булсачы. Мине көтә минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мине көтә минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мин мең тапкыр юлларны ташлап, кире кайткан бер сабыйман. Юлда төнне, өемдә көнне, нигәдер хаман саныйман. Юлда төнне, өемдә көнне, нигәдер хаман саныйман. Мине көтә минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мине көтә минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым.
Хит-парадның 14-нче урынына яшь җырчы Алинә Әхмәтшина урнаша. Алинә музыка мәктәбенә күбрәк тартылган. Барлык яраткан укытучылары да я фортепиано, я вокал дәресләре буенча икән. Хәлеңә керә белгән, чын күңелдән аңлаган укытучыларны ярата идем. Аллага шөкер, андыйлар елыма күп очрады, ди Алинә. Алинә Әхмәтшина эфирыбызны дәвам итә. Şirmi uğramda yerimin min, uğramda yerimin de min, birravne közlimde min, yüreğimde hiç düşünmeyim, sıyımda sevimde min. Красиво же! Yo'qning otur tugul. Sıyımda sevimde o'zim yotlarga da vermeyim min, yüreğimde hiç düşünmeyim, sıyımda sevimde min, sıyımda sevimde o'zim yotlarga da vermeyim min. Әміне Зейнеп апа өзі де. Зейнеп апа неше хәлләрегез? Хәлләрем бик яхшы. Менә съемкалар бик матур гына баралар. Ә бу минем яшь артисткам. Синең дә хәлләрең бик яхшы ахры. Бик яхшы, без бик тырышабыз. Клип төшерәбез. Татарстанның ат кызына һәм дә халык артисты Зейнеп Фәрхетдинова. Сөйгәнемә серләрем бар, серләрем серләшмәймен, серләремне серләшмәймен, күрешкәч эндәшмәймен. Хотели снять что-то, спасибо большое тебе, поезд. Если могу поехать. Ладно, хорошо, я поеду. Пока. Үзәкләрне зәрлек яр, үзенә сиздермәймен, үзенә сиздермәймен дә үземнән биздермәймен. Үзәкләрне зәрлек яр, үзенә сиздермәймен. Это мое платье. Ты умеешь галстук завязать? Үзенә сиздермәймен дә үземнән биздермәймен. Дина объясняет про какой-то номер. Какой номер? Да, перевод такой. Это все твои. Ялындырмый сөймейлер, йөрәге янсын әллә, йөрәккә янсын әллә, күмергә калсын әллә, үрелсә дә үттермәймен, үзенә алсын әллә, үзенә алсын әллә дә үсеме булсын әллә, үрелсә дә үттермәймен, үзенә алсын әллә, үзенә алсын әллә дә үсеме булсын әллә, үрелсә дә үттермәймен, үзенә алсын әллә, үзенә алсын әллә дә үсеме булсын әллә. Менә артист тормышы бик җиңел дип уйласагыз, алай түгел икән, дуслар. Менә инде икенче көн саф һавада, салкын карда без менә шушы җиңел киемнәр белән төшәбез. Каттык, шулкадәр нык җиңел түгел, бер дә җиңел түгел икән ул. Стоп! Снято! Шибәр блондинка Айлинга тукталыш ясыйк. Айлин мәктәптә гел 4-ле һәм 5-ле билгеләренә генә укыган. Хезмәт, җыр һәм тел дәресләренә ашкынып йөргән. Минем яраткан укытучыларым берничә. Татар теле Гөлнур Халитовна, инглиз теле Наталья Геннадьевна, вокал Елена Владимировна. Барысына да зур рәхмәтлемен, ди Айлин. Җырчының яраткан укытучыларын атадык, әйдәгез үзен карыйк. Көлт, көлт, сәгатьнең телләре, саный мизгелләрне, көннәрне, төннәрне берәмләп. Вакыт җитми кала һәр чак, көткән чакта озак, туктап торган сыман килеп җит. Җанкаем, икән син һәм мин.
Арсен Камакаев спортка мөккибән кеше. Хәзер иде үзлектән шөгыльләнсә, мәктәптә беренчелекне бирмәгән. Йөгерү, дистанцияга сикерү, туп ату, канатка менү дисеңме, җирче барысында да элгер булган. Конкурсларда да җиңеп, бүләкле урыннар яулаган икән. Буларны сөйләгәннән соң Арсенның яраткан укытучысы кем икәнен болай да аңлагансыздыр. Равил Минни-Мулович, безнең физкультура укытучысы. Өстәвенә сыйныф җитәкчесе дә иде. Безне актив тормыш алып барырга өйрәтте, дип сөйләде Арсен Камакаев. Сиңа гашык булдым, бер күрүдә сине яраттым. Матурлыгың, гүзәл йөзең белән, син бит иркәм үзеңә караттым. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Ходай биргән төрле сынауларны, иңгә-иңне куеп үттек без. Йөрәкләрдә булган мәхәббәтне уртак булган бәхет иттек без. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Тату гаилә турасы ю дигән, хөрмәт дигән олы хисләрдән, балаларың белән шөгыр килгән, иртәләрдә һәм дә кичләрдән. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Урын резидентлары Салават белән Гүзәлем. Җырчыларның тормышлары гирле. Кызларын балалар бакчасына биргәннәр. Гүзәлемнең Әлмәттә яулык кибете ачылган. Моңа өстәп сентябрьдә өр-яңа клибы дөнья күргән. Салават белән Гүзәлемнең яңалыклары моның белән генә шикләнми. Калган хәбәрләрен киләсе чыгарышларда да сөйләрбез. Хәзер бергәләп клипларын тамаша кылыйк. Рольлерны башкаралар Родриго Сантиро, Антони Фигунда, Филиппо Ганцар, Луис Альбен, Габриэль Салвадор Минханес, Гузелимио, Тропикан һәм Тропикан
сериалында. Білесіңме, өзің есімлерің сенің көңіліме ойып yazılған. Özlep siyerişin, canım diyerişin, yarı ele şirdesin bulgan. Yandırıp ağla yürekni utlama, hele karışın sinde aşık. Aşık miyde vəqdələşik mənlə canlaşım. Canım, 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 canlaşım. Yandırıp ağla yürekni utlama, hele karışım sinde aşık. Aşık miyde vəqdələşik mənlə canlaşım. Canım, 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 canlaşım. Tüngil piramide barısıyla gene yaşasılar kiler kadirler. Көңіл бірде тоймас, бір нелерде болмас, сенің сүюіңнен тәмлірек. Yandırıp ağla yürekni utlama, hele karışın sinde aşık. Aşık miyde vəqdələşik mənlə canlaşım. Canım, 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 canlaşım. Yandırıp ağla yürekni utlama, hele karışın sinde aşık. Aşık miyde vəqdələşik mənlə canlaşım. Canım, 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 canlaşım. İkimizniki tuzgan sabır ekan, baxtimiz ana yanasha. Ko'zga ko'z qarashib va'dalar olishik, aydala xayrli saatda. Yandırıp ağla yürekni utlama, hele karışın Senden aşık, aşık miyde va'dələşik mənlə canlaşım. Canım, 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 canlaşım. Yandırıp ağla yürekni utlama, hele karışım senden aşık. Aşık miyde va'dələşik mənlə canlaşım. Canım, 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 canlaşım. Вот bunlardan muhabbet. Malatsı. Гавриил Хантан. Алла Bu ananasını kim alıp geldi? Tagın bir matur gailəni qarşı alığız. Hitparatның unlığın Rизат белән Зинирә Рамазановлар ачып җибәрә. Күпләр инде белә, җырчыларны нәкъ тәменә уку таныштыра. İkisi de Kazan Devlet Medeniyet һәм Сәнгать университетында белем алалар. Авылда укыганда да, университетта да гел яхшы укытучылар гына очрап торды. Зинирә дә мөгаллимнәрдән уңган. Барлык укытучыларыбыз алдында баш иябез. Бәйрәм белән котлыйбыз ди Рамазановлар гаиләсе. Kanlara yüzlerine
bir oynar idim de sirlerin aşar idim. Kirpiklerin arasına yat gözden koşar idim. Sirlerimni steyler idim ağlarına. Derni tügülü güzellerine aşık bilin ağlarına. Sirlerimni steyler idim ağlarına. Derni tügülü güzellerine aşık bilin ağlarına. Gözlerinden över irim, kaynar soluşun erip. Benim otlu kışağımı da gidersin sen de erip. Bu veririm seni canım, şaşı tatlısı yüden. Bəxtli yolma yolların, gitmesin de yüzünden. Sirlerimle steyler idim ağlarına. Derni tügülü güzellerine aşık bilin ağlarına. Sirlerimle steyler idim ağlarına. Derni tügülü güzellerine aşık bilin ağlarına. Sakınası yıkkine Bağır keyim canı kayım Mağdurum deyipkine Bu berinim uzak idip Köp bir minge şaklı Menge ıntılmaslık idip Biz birge bolan şakını Sirlerimle steyler idim ağlarına. Derni tügülü güzellerine aşık bilin ağlarına. Sirlerimle steyler idim ağlarına. Derni tügülü güzellerine aşık bilin ağlarına. Derni tügülü güzellerine aşık bilin ağlarına. Алдагы катнашучыбыз Әлфинә Әзгамова. Әлфинә ханымның көндәлеген гел бишле билгелегенә бизәгән. Мәктәптә алдынгы укучы Олимпиада бәйгеләр җиңүчесе булган. Укуны гел бишлегә генә тәмамлап чыккан. Яраткан укытучым Наталья Андреевна. Ул немец теленнән кирә иде. Үтемле, сеңдерлек итеп сөйли. Һәр балага юл таба, телгә мәхәббәт уята иде, ди Әлфинә Әзгамова. Җырчы безнең хит-парадны дәвам итә. Ак төннәр җырын башкара. Әзірмін мен сөзсіз ерерге Ұзақ күттік біз бұл ұшырашуны
Aldan bilip bulmay bit yazmışlar Aktın jirge konatların jeydi İki koyunlar yere kavuştu Oğlak dinlerim tumaslık dinler Tansıp bulup kaldı gönülde Gürkü kokmuş senin kuşağında Ezirmen min süzsüz irergen Oğlak dinlerim tumaslık dinler Tansıp bulup kaldı gönülde Gürkü kokmuş senin kuşağında Ezirmen min süzsüz irergen Yanadan qabatlıyım Qora sürme turqan aqtınım deyip Sen gene bitizip yarattın Oğlak dinlerim tulmaslık dinler Tansıp bulup kaldı gönülde Kirpi kokmuş senin kuşağında Ezirmen min süzsüz irergen Oğlak dinlerim tulmaslık dinler Tansıp bulup kaldı gönülde Kirpi kokmuş senin kuşağında Ezirmen min süzsüz irergen Kirpi kokmuş senin kuşağında Ezirmen min süzsüz irergen Irina Sayfulina mektep yaratışlar retinden okurga barmayım deyip kirilenip derslerden koşup girmegen birden bir aşığın çıkargan eyber aldı bir dersinde Irina'ны 4-5 tapkır tapta yanına çıkara turgan bulganlar. Irina meselelerini kişe arıp bitken. Bu matematika mına nersege indi deyip eyta turgan bulgan. Köp yıllar ötkenden sıngına Irina nige topta yanında yaş bulganın anlagan. Okutuşu obuları matematikаны yaxşı bilgen okuşularını yaşırak çıkaratırgan bulgan. Irina okutuşusu Samat abıyına bilimleri için rahmet eydi. Matematikаны bilü turmuşta kumaşav etmedi değil. Berni ümit etmeyim Yazmış bilen köpten kileşti Hatireler aşa Uzan yıllar aşa Ötkenlerden kaytıp kileşi Ömür diyen yılga Biri
Kızlar жетмей жерге қабатта Хислер сөніп бітмей Тілесең дә кетмей Йөрәгең түреннән яраткан Гомер дигән елга тагын алга Күп сорамыйм синнән язмышым Карарга бергәнә тагын күзләреңә Бирер идем соңгы сулышым Гомер дигән елга тагын алга Күп сорамыйм синнән язмышым Карарга бергәнә тагын күзләреңә Бирер идем соңгы сулышым Бирер идем соңгы Җырчы Илсафка мәктәп темасы бик якын. Кайбер сыйныфташлары, укытучылары белән аралаша. Елга 1-2 мәртәбә махсус күрешә икән. Тарих минем өчен иң кызыклы көтеп ала торган фән иде ди. Җыр дәресләрен дә бик яраттым. Форсаттан файдаланып, барлык мөгаллимнәргә рәхмәт әйтәсем килә. Балаларны укытыр өчен күпме белем, күпме көч, күпме сабырлык кирәк ди җырчы. Илсафның фикере белән тулайым килешәбез. Экраннар аша җырын куеп җибәрәбез. Akkan şişmelerinin su tavuşun yaratam Uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam Uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım Olay dip uylamadım Yaşağım matur şağım müterdim uylamadım Yaşağım matur şağım müterdim uylamadım Su boyunda su eğlene Tulgana kübeklene 18'de 19'da var dünyası eğlene 18'de 19'da var dünyası eğlene Olay dip uylamadım, olay dip uylamadım Olay dip uylamadım, olay dip uylamadım Yaşağım matur şağım müterdim uylamadım Yaşağım matur şağım müterdim uylamadım
Жеңгел шокларың Синең дә үтәр әле Алма кебек матур чагың Исеңә төшәр әле Алма кебек матур чагың Исеңә төшәр әле Алай дип уйламадым Былай дип уйламадым Алай дип уйламадым Былай дип уйламадым Яшь чагым матур чагым Үтәр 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 дип уйламадым Үтәр дип уйламадым Хит-парад буенча алга күтәреләбез. 6-нчы урында Әлфия Шарипова. Кыз иң җылы хисләр белән сыйныф җитәкчесен искә ала. Укытучыбыз рус теле һәм әдәбиятны алып бара иде. Безнең үз балалары сыман якын итте. Гел киңәшләр, үгет-нәсихәтләр әйтә иде, дип искә алды Әлфия Шарипова.
Мәктәп турында хәтирәләргә бирелә 5-нче урынга да менеп җиткәнбез. Дуслар, мин дә мәктәп елларын еш кына искә алам. Сыйныфташлар такта янына чакырулар, бергәләшеп урманга пикникка чыгулар. Мин укытучыларга һәр вакыт хөрмәт белән карадым. Хәзер дә сокланам. Ходай түземлек, авыр эшләрендә сабырлык бирсен дип телисем килә. Тормыш җилерәде, мәңге бетмәс кебек мәшәкате. Алмашмасын иде күзләр җирдә, кадерлеләрнең кадерен күрергә. Тормыш җилләре исә як-якка үтә, төртә, ачык җилкәннәргә исемнәр әйдә, исемнәр җилләр. Ya yarısıp, bir tibretip, bir ayaktan yığıp. Yürek bir, gel yana gel tibe, şiller yalkının köşeytegine. Durma şilleri ise, yak-yakka öte, dürte, aşık şilkenlerge, isimler eyde, isimler şiller eyde. Şiller eyde. Yok gerek mi? Nişikte Tırmış bilen Süzge süz kilirge Yakın dostlar Köbek bir oturıp Kiliştirirge İyiydi çay tabıp Tırmış illeri ise Yak-yakka öte Dürte Aşık şilkenlerge İsimler eyde İsimler şiller eyde Durmuş illeri ise Yak-yakka öte Dürte Dünyasını bozardı İsimler eyde İsimler şiller eyde Dünyasını bozardı İsimler eyde İsimler şiller eyde Җәмәгать, әйдәгез дуслашыйк. Instagram, ВКонтакте, YouTube биредә Тыйм ТВ-га кушылыгыз. Соңгы яңалыклар, тапшыруларның анонскан архивлары, викторина, конкурслар күрми, белми калмагыз. Алдагы җырчы һәммәбезгә дә яхшы таныш. Ул Айдар Тимербаев. Рәхим итеп карагыз.
Nilerge de bilmim Öpkelep de yürüm Eli sina Eli üzeme Nige yeşillik yazı Kuruşturup kaldı İkimizni Barı bir güne Sin koylarda canım Ömür ötken sayın Sağınamın seni dağında Son bulsa da görüp Bütünleyge deyip Koytarasım kile yanıma Sin koylarda canım Ömür ötken sayın Sağınamın seni dağında Son bulsa da görüp Bütünleyge deyip Koytarasım kile yanıma Bir kuruştuk barı Lakin istek kaldı Göz aldımdan Gitmey karışın Nige biz nige Uylamağan bir de Yüreklerinin yarısı bir yanasın Sin koylarda canım Ömür ötken sayın Sağınamın seni dağında Son bulsa da görüp Bütünleyge deyip Koytarasım kile yanıma Koylarda sen bugün Kurun ellik kurun Bular idi Belki anlaşıp Unutturuluk tügül Eli de bit güngül Senin yanında Yeri adaşıp Sen koylarda canım Ömür ötken sayın Sağınamın seni dağında Son bulsa da görüp Bütünleyge deyip Koytarasım kile yanıma Sin koylarda canım Ömür ötken sayın Sağınamın seni dağında Son bulsa da görüp Bütünleyge deyip Koytarasım kile yanıma Son bulsa da görüp Bütünleyge deyip Koytarasım kile yanıma Koytarasım kile yanıma Alдағы резидентimiz Ayдар Rakipov. Aydarga мәктәптә шигырь сөйләү авырдан бирелгән икән. Шушы проблеманы хәл итәр өчен егет махсус күнеге уйлап тапкан. Шигырьләрне көйләргә салып җырлый ятый торган булган. Ayдар яраткан укытучысында телгә аласы килә. Безнең җитәкчебез Фирзәнә Яннуровнага хөрмәтем зур, сабыр, зирәк, бик акыллы диде Ayдар Rakipov. Aydarның тарихы белән бүлеште. Хәзер үзенә күз салып. Tırmışlar ağır. Bir gerekten şuşu oğul bilen şehir arasında. Mana şuna göre men seni oğul bilen şehir arasında meselelerini kuylar için mana sana bir iş tapşıram. Davay sen beni boshqarib chiqarsin deb ishonam. Nega to'xtadik? Kelib jetdik. Men bunda tushib qolaymanmi? Men bu ovulga kirmayman.
шашып сөйлесім келе ұмтылып урамнарда адашасым келе буран дулағанда құтырып бары тек сен елмаясың ұнаттырып ерек ярасын сенің білән бары сенің білән бәхетімні келе табасын бары тек сен елмаясың ұнаттырып ерек ярасын сенің білән бары сенің білән бәхетімні келе табасын Қойып яңғыр яуған шақта инеш болып келе ағасын бар қайғымны бар дүниямны ұмытып сенің янға келе барасың бары тек сен елмаясың ұнаттырып ерек ярасын сенің білән бары сенің білән бәхетімні келе табасын Яратасым келе шашып сөйлесім келе ұмтылып урамнарда адашасым келе буран дулағанда құтырып бары тек сен елмаясың ұнаттырып ерек ярасын сенің білән бары сенің білән бәхетімні келе табасын бары тек сен елмаясың ұнаттырып ерек ярасын сенің білән бары сенің білән бәхетімні келе табасын сенің білән бары сенің білән бәхетімні келе табасын бәхетімні келе табасын Зәринә Асылкаева мәктәптә үрнәк укучы булган. Яхшы укыган, һәр даим олимпиадаларда катнашып, яхшы баллар җыйган. Һәр дәрескә өйдән әзерләнеп килә торган булган. Иң яраткан укытучым татар теле укытучысы. Ул кызыклы шәхес, бик акыллы мөгаллим. Шуның кадер мавыктыргыч итеп сөйләгәне истә. Без укучылар укытучының авызына карап, дәрес азагына кадәр тыңлап утыра идек, дип сөйләде Зәринә Асылкаева. Чәчәкләр бүләк итсин миңа һауларын кызылын акларын минем бит җаның авырылып наз көтеп тилмергән чакларым чәчәкләр бүләк итсин миңа булса да аларның төрлесен гөлләрдән үрелсен язмышлар гөлләрең сөюен билгесен чәчәкләр бүләк итсин миңа булса да аларның төрлесен гөлләрдән үрелсен язмышлар гөлләрең сөюен билгесен
Şeşekler bula gitsin mina Şeşkege şeşkeler sıngarım Yüreğim üşüse sağışta Min sina жылымны урармын Şeşekler bula gitsin mina Bulsa da alırның türlüsün Güllerden örülsün yazmışlar Güllerin suyun bilgisi Şeşekler tisula demesin Altında boylıkta bir günlük Güllerin getirgen mehabbet Şeşekli suyun ömürlük Şeşekler bula gitsin mina Bulsa da alırның türlüsü Güllerden örülsün yazmışlar Güllerin suyun bilgisi Şeşekler bula gitsin mina Bulsa da alırның türlüsü Güllerden örülsün yazmışlar Güllerin suyun bilgisi Şeşekler bula gitsin mina Bulsa da alırның türlüsü Güllerden örülsün yazmışlar Güllerin suyun bilgisi Güllerin suyun bilgisi Bu atna жеңүүчүсүн атаганчы 14 резидентна иске алыйк. Мин тапкыр туйып тормыштан юлга чыктым, йортым ташлап. Кире кайтам юксынып хаман, меңдә бергә кабат ташлап. Üzüne alsın eli, üzüne alsın eli de üzüme bulsun eli. Jankayım ikesin hemin Anahtarбыз dünyalarını Berkaya seni жибермим Мин бәхетле сине очратканга Тормышымда янда булганга Син дә гашык мин дә вәгъдәңә шикмәле җаннашым Серләремне стиләр идем аларга Берни түгел күзәлләреңә гашык телен аларга Улак төннәрем тумаслык төннәр Тансык булып калды күңелдә Гомер дигән елга Тагын алга Яшь чагым, матур чагым, үтәр дип уйламадым. Сөйләгәннәр, әй сөйләсен Тормыш юллары исә Як-якка үтә, төртә Син кайларда җаным, гомер үткән саен Сагынамын сине тагында Бары тик син елмаясың Оныттырып йөрәк ярасын Güllerden örülsün yazmışlar
Güllerin suyun bilgisi. Bu atlanın absolut lideri jirişi Камилия. Камилия мектепте урташа укыган. Эшлиләре булмаса да, тигәл фәннәрдән дүртле билгеләре төзелеп торган. Камилияның кишле яклары гуманитар фәннәр икән. Мәктәптә әдәбият, музыка дәресләренә атлыгып йөргән. Аеруча татар теле һәм аны укытучы Луиза Хафизовнаны бик яраткан. Луиза апа дәресләрендә без гел яңалык белә идек. Хәтта бергәләп җырлаган вакытлар да булды. Мин университетта укыганда ул безгә килеп, миңа мәктәптә эшләргә тәкъдим итте. Бу тормышта миңа зур этәргеш булды. Мин аңа мәңгелек рәхмәтлемен ди Камилия. Мин гашыйк булдым сиңа бер күрүдә. Нигә булдым? Мин яратам, ә син белмисең, ничек әйтергә, соң ничек әйтергә? Әйтә алмыйм, сине мин бик тә яратам. Әйтә алмыйм, әйтмәсәм үләм. Әйтә алмыйм, сине мин бик тә яратам. Әйтә алмыйм, әйтмәсәм үләм. Мин дәшмим, син дә дәшмисең. Мин моңсуз, син дә күңелсез. Мин беләм, ә син белмисең. Мин яшим, сине яратам. Әйтә алмыйм, сине мин бик тә яратам. Әйтә алмыйм, әйтмәсәм үләм. Әйтә алмыйм, сине мин бик тә яратам. Әйтә алмыйм, әйтмәсәм үләм. Кыңгыраулы мәктәп йылларын искә төшердек. Яраткан укытучыларыбыз турында сөйләштек. Шушы урында саубуллашырбыз. Сез музыкаль каймак хит парадын карадыгыз. Экраннар каршында мин җырчы Иркә булдым. Алдагы очрашуларга кадәр сау булыгыз.